Müslимдә халык ярминкәләргә тәмам өйрәнеп беткән иде инде. Быел исә дөнья күләм таралган пандемияга бәйле халыкка сәүдә хезмәте күрсәтүнең бу төре арткы планга күчеп торды. Мөселман эшмәкәрләрен азрак булса да инде ярдәм итү дип әйтергә кирәк, ярдәм итү булып тора. Чөнки соңгы вакытта инде шушы авырулар сәбәпле безнең сәүдәләре аларның туктаулырак торды, халык белән очрашырга мөмкинлекләре булмады. Менә шушы халык белән очрашып, үзләренең сәүдәсен арттыру һәм инде аларга азрак ярдәм итү. Җәмигъ мәчете янында оештырылган ярминкәгә халык шактый җыелды. Сәүдәгәрләр нигездә хәләл продуктлар белән сату итте. Ярминкәдә халык үз шәхси хуҗалыгында җитештерелгән товарлар, яшелчә, җиләк-җимеш, бал, сөт һәм камыр ризыклары белән сәүдә итте. Кием-салым тәкъдим итүчеләр дә булды. Күп кеше хәзер заниматься итә, Фаберлик белән, шундый компаниялар белән, кемдер интернеттан заказывать итә инде күлмәкләр. Аннан соң безнең Лилиябез бар, ул тегә, капрлар, бонилар, шундай булар. Бик күп тегә, бик аккуратный тегә инде. Аларны сатырга бер мөмкинчелек бу ярмарка. Үзләре үстергән, үз куллары белән ясаган продуктлар белән сәүдә итүче балалар да күп иде. Алар товарларын матур итеп тәкъдим итүләре белән дә аерылып торды. Продуктлар ясап сатабыз. Менә бүген пешердек торт, бик тәмле торт, медовый торт. Үзебезнең балыбыз да бар, майларыбыз да бик свежий, әйбәт кенә. Сөтләребез дә бик күп, кыярларыбыз да, алмаларыбыз да күп продуктлар инде. Төрле яктан да җитешергә тырышабыз. Барысын да үзебезнең ихатада үстерәбез, ясыйбыз. Айсылу Муллинаның сәүдә ноктасы яныннан халык өзелмәде дә. Бигрәк тә кызлар аның төрледән-төрле слаймнарын яратып алды. Мәктәптә узган хәйрия ярминкәләрендә активлыгы белән аерылып торган кыз нинди товарларга сорау зур булуын яхшы белә ахры. Яраткан слаймларны ясадым, аннан соң кексларны, печеньеларны, тортларды ясадым. Һәм кешеләр бик яратып алалар минем слаймларны. Һәм мондай посыпкалар бар слаймлар өчен. Минем хезмәтемне яратып алгач, миңа бик күңелле. Күренеп тора, халык ярминкәне сагынган. Нидер сатып алу өчен генә түгел, очрашу, аралашу өчен килүчеләр дә бар иде. Ярминкәләр алга таба тагын да зуррак масштабта үтсен иде дип теләде алар. Элек инде ул еш булалар ие, коронавирус булганда инде туктап торды. Бу ярминкәләр атнасаен булсын, кирәк кеше менә әйберләр саталар. Кеше алан кеше ирек, бик әйбәт. Бөтенесе дә риза монда халык. Мин менә үзем көтеп алдым ярминкәгә. Ниләр сатылам икән дип кызыксынып килдем. Алган кешегә бөтен әйбер дә бар. Продукция да бар, киемнәр дә бар. Гадәти ярминкәләрдәге кебек ул көнне чәй табаны да әзерләнгән иде. Янәшәдәге майданчыкта балалар өчен уен бәйгеләр дә оештырылды. Җиңүчеләр мөхтәсибәт әзерләгән бүләкләргә лаек булды. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.